Хәлләр шундый. Без балконда өйдә генә утырабыз. Һич югында кәефегез, хәлләр ничек дип сез сорагыз. Сорагыз сез, ни кырасыз, нинди эшләр булдырасыз? Әллә инде эш пошудан кычкырасыз, сызгырасыз? Эй, кая бара? Сидим дома? Кычкырып та туйдык инде. Сызгырып та куйдык инде. Телевизор карый-карый, бик акыллы булдык инде. Нишләтәсең? Илдә йөри кара вирус. Чыкмагыз дип куркыталар. 100 метрдан ерак китсәң, чабуыңнан тиз тоталар. Эшкә бару, аралашу, нинди улы бәхет икән. Урамнарда йөрүләре, үзе рәхәт, шатлык икән. Кит син вирус, тимә безгә. Без иманлы, әйбәт халык. Җир шарыннан югал әйдә, койрыгыңны сыртка салып. Авыр дип уфтансак та, өйдә генә утырабыз. Исән булыйк, дуслар, барчабызда. Китсен афәт дип, сез юрагыз.